Менә тормышларны ничек кенә авыр дисәк тә, әле бик рәхәт яшибез. Бәйрәмнәрендә күрегез әле ничек итеп үткәрәбез. Менә бу гади генә хезмәткәрнең гади генә чираттагы туган көне. Ә никадәр ризык әзерләнгән, карагыз әле. Менә монда гөмбәсе дә бар, балыгы да бар, яшелчәсе дә бар, җиләк җимеше дә бар. Карагыз әле, нинди генә салатлар юк. Менә бит үзе бер бәрәкәт. Менә безнең бер җитәкчебез һәр нәрсәнең изюминкасы булырга тиеш ди. Менә бу өстәлнең дә үз изюминкасы бар. Аның ул шунда менә юк кына әйбердән дә нәрсә ясыйлар диләр әле. Нәрсәдән ясыйлар әле конфет диләр. Менә шул юк кына әйбердән дә шуша итеп оста итеп табын ясаучы кешеләр бар. Һәм инде аның без инде хәзер кем икәнен әйтәбез. Аны барыгыз да инде чамалагансыздыр. Бу аш-су остасы. Менә юк кына әйберләрне дә шундый мул табын әзерләгән аш-су остасы. Ул районыбызның бер предприятиеләрендә эшли.